Xayrlı kün, hürmetli milletteşlerimiz. Bugün bizning studiyamızda qonaq бар. Ул бик hürmetli zat. Tümenden kelgan qonağımız. Filologiya fənləri doktoru, Tataristan Respublikası Fənlər Akademiyasının почетлы akademigi, Tataristan Yazıçılar Birligi əgzəsi, Tataristanның ат qazanğan oqutuşusu, gümumən bik көп hürmetlerge layıklı şahsımız Hanise Çövdet kızı Alişina. Hayırlı gün Halise hanım. Hayırlı gün isenmisiz. Mene biz bik şat sizin özümüzün dünya stüdyasında koruga. Nişik sizin halleriniz? Men de bik şatmın. Kazanға kelgen sayın men kanatlanıp uçup gelem. Fırsattan faydalanıp nindigine çakırı bulsa da men kelgen sayın 3-4 uyuşmağa kirip ülgürüm. Bütün işlerimni işlep kaytam. Dost işlerim bilen görüşem. Söyleşem, sirleşemiz. Hem bik kuanıp şatlanıp kaytıp gitem. Enerji alam men Kazan'dan. Mene bugün Kazan'a geliyorsunuz maksatı neyden gibret? Мен енді пандемия болғач енді бұйыл келмесем де мүмкін еді. Ләкин өзімнің жетекшілеріме айттым. Мен өзімнің принципларымнан тайпылмайым. Менің шондай принципім бар. Татарстан Фәннәр Академиясының әр бір юбилейіне мен келіп тұрдым. Мені болды аның 20 еллығы, 25 еллығы да болып өтті. Бұйыл Академия біздің 30 еллығы. Bu akademiya, Fənlər Akademiyası benim ikinci tuğan yurtum. Ne için deysen, men çitten тұрып saylanğan akademik түгел, мен özümnің hizmet yolumni şol akademiyada başladım. 30 yıl elek men mında işledim, benim hizmet трудовая книжкамда yazılgan. Научный сотрудник отдела татарской энциклопедии идім мен. Соң енді бұл иялида бір бөлік кіна еді. Соң Ментимир Шарипович Шаймеев, біздің ғұрурлығыбыз, милләтіміздің атасы. Ол шондай указ шығарды, шондай әмір берді. Татарстанда академия açарға. Мені шол юбилейдан, енді нетіп, мен чақырудан файдаланып келдім. Хәм бик шатландым, Ментимир Шарипович білән аралаштым, өзі білән. Әйе, ғұрурлық хистар енді шылай бет. Әйе, өзіне де айттым. Мен Диляра Гарифовна мында яшәгәндә Тумашева исән чакта әниемә килгән кебек киләйдем. Диляра Гарифовна вафат булды 2006 елда. Шуннан соң Казанга киләсем килмәй башлады, килгем килмәй башлады. Не өчен дисәң, минем әнием юк монда. Хәзер инде яңадан күңелләнеп, тукта мен әйтәм. Әниебез үлсә дә безнең әтиебез бар. Ментимир Шарипович исән чакта килергә кирәк, аралашырга кирәк. Казан ул бит безнең мәркәзебез. Һәм Казансыз миңа Диляра апа да әйтә иде. Сез Сибир татарлары бер адым атлый алмыйсыз, Казансыз дип әйтә иде, Татарстансыз. Менә шул дөрес. Хәзер дотында нинди эшләр башкарасыз төмәндә? Сез бит инде безнең актив әгъза, бөтен дөнья татар конгрессы актив әгъзасы бит әле. Әйе. Бөтен дөнья татар конгрессы оешкан чорларда, әле мин монда очна аспирантурада укып йөрдем. Шул ук вакытта җәмәгать эшләренә бик катнашып киттем. Не өчен дисәң, матур әйбәт егетләр башлады бу эшне, Фәрит Уразаевлар һәм башкалар. Аларның төрле очрашуларына киләйдем. Менә шуннан соң конгресс безнең башланып китте. Һәм аның беренче чарасы шул иде. Международная конференция по языку, истории, культуре тюркских народов. Һәм Казанга килделәр кыргызлар, казахлар, чеченнар да килде. Ничек туган телне өйрәтергә, ничек аны өйрәнергә. Менә шуннан башланды безнең бөтен дөнья татар конгрессы. Шул утырышта мине Мирфатык Закиевич Закиев фәнни секретарь итеп қойды бір секцияға. Һәм мин секцияның жетекчесе дә булдым. Шул конгресснең инде форумның 3 томлы хезмәтләре чыкты. Истәлек итеп үземдә саклыйм. Минем беренче мәкаләм шунда чыкты. Аның исеме шул иде. Как нам сохранить язык сибирских татар? Менә бу фәнни проблема өстендә 30 ел эшләп барам. Бергә, Татарстан белән бергә. Сибир татарлары дигән зур дөнья бар. Хәзер Сибирдә 500 мең татар яши. Һәм Уралның аръягында иң зур оешма, иң зур шәһәр ул Төмән. Менә Төмән чынлап та
Сибирдәге татарларның үзәге булып тора. Һәм аның инде үзенең 90 ел буе, 91 ел эшләп килүче инде Төмән дәүләт университеты бар. Менә шунда инде біз 28 еллап тюркология үзәген алып барабыз. Татар теле бүлеген студентлар укытабыз, аспирантлар һәм филология фәннәре кандидатлары әзерләдек. Шулай итеп, безнең хәзер 92 елда мин бердән бер генә филология фәннәре кандидаты булып кайттым Казаннан. Мине инде ничек күтәреп алырга белмиләр җитәкчеләр. Халкыбыз, шул хәтлек алар масайганнар, куанганнар. Мине берсе әйтә, без аны хәзер губернаторның янына заместитель итеп алабыз диләр. Татар группа юк, ни өчен дисәң, әле эш юк. Икенчеләр әйтә, юк, біз аны Мәскәүдәге Госдуманың депутаты идәбез. Һәм мин шул компанияларда катнаштым. Ну, инде әйтергә кирәк, безнең оешу сәләтебез әле юк иде ул вакытта. Татар автономиясы беренче адымнар ясый иде, аның исеме ассоциация Татар Сыбыр иде. Шуның өчен бу милли хәрәкәтнең тарихын мин инәсеннән җибенә хәтле үзем белү генә түгел, мин аны үзем үттем һәм үтеп киләм. Мин һаман эшләп киләм шул милли хәрәкәттә дә, үземнең фән өлкәмдә дә эшлим. Хәнисә Чәүдәтовна, менә сез бит инде гел эштә, гел хезмәттә гаиләгез ничек карый? Минем гаиләм булмаса, бер нәрсә мин эшләй алмас идем. Минем хәләл шәфетем Алишин Хәмид Шәүкәт улы. Менә ул миңа гел әйтә, біз икебез татар жанлы дип әйтә. Менә синең яныңдагы иптәшең хәләл шәфетең булырга тиеш синең белән бер рухта, бер идеята, һәм минем һәр адымымны хуплап тора. Үзе дә бик татар йәнле. Ул эшләде губернатор Собянинның янында. Һәм әйтергә кирәк, эшкә урнашканда мин телефон аша отдел кадровка шалтыраттым. Мин әйтәм, менә иремә хәзер эш кирәк, бер генә кимчелеге бар аның, ул рус телен начар белә. Ул бик татар телен ярата, рус телен начар белә. Диләр, безгә шундыйлар да кирәк. Ну, сөйләшмичә генә эшләп йөрүче. Менә шундый кеше ул юаш, эшмәгәр, гел миңа булышып тора. Менә хәзер Казанга баруыма бармаскамы, барып кайт дип әйтә. Шундый уллы кешеләр сине хөрмәтләп чакыра, әйдә барып кайт. Менә шулай дип җибәрде. Күп итеп сәлам әйтегез, без аны яхшы беләбез. Ул безне дә кайчандыр кабул итеп, өйрәтеп, күрсәтеп, Сибир авыллары буйлап алып җиргән иде. Андагы милли тормыш белән таныштырып, бик күп итеп сәлам әйтәсез кайтып җиткәннән соң. Хәнисә Чәүдәтовна, менә бит инде безнең хәзер Алла бирсә алда зур эшләр тора, халык саны исәпкә алу. Менә бу эш буенча нинди эшләр чыгарасыз? Без бит инде татарлар бергә булырга тиеш, бердәм булырга тиеш. Бу инде халык санын мин дә үземдә бик көтәм. Ни өчен дисәң, мин тарих буенча да эшләйм, тел буенча да, фольклор да, әдәбият да. Гомумән халкыбызның кулында, пульсында минем кулым тора. Һәм мин бик көтәм, безнең сан артыр микән, кимер микән. Бик куркам кимеп китүдән. Һәм бик куркам кечкенә генә бер халык булып калудан дөнья йөзендә. Менә Алла Тәгалә безне үзебезнең зур милләтебездән аермасын иде. Ни өчен дисәң, гел башка фәнни үзәкләр белән мин элемтәдә торам, шул ук хакаслар, шул ук шорцы дигән халыклар, хәзер калмыклар мине тарта башлады, тюрко-монгольское языковое взаимодействие. Шулай ук Дагестанда инде аварлар һәм башкалар, алар миңа көнләшеп әйтәләр. Сезнең Казаныгыз бар, сезнең Татарстаныгыз бар. Сез аларга сыйыныгыз, сез алар белән дус булыгыз. Сез Сибир татарлары аерылмагыз. Менә шул минем үземнең дә фикерем шундый. Ни өчен дисәң, Сибирдә төрки халыклар күп. Әле Миллер дә әйткән, Сибирь это родина татар. Бездә төрки халыклар күп. Менә шул ук әйтәйин, якутлар 450 мең, тувалар 250 мең, хакаслар 67 мең. Алар республика булсалар да, аларның саны кичкенә бездән, без ярты миллион. Инде Төмән өлкәсендә тулаем 250 мең иде татарлар.
Менә шуның өчен халык санын алганда һәр татар дөрес итеп язсын иде үзен. Һәм икенче яктан безне нитеп агитаторлар читтән килеп агитировать итмәсен иде. Гомер бакыебызга без татар булып яшәгән. Без татар дигән нидән милләттән башка бер нәрсә күңелебездә юк безнең. Без аны кычкырып йөрмәйбез. Мин гел мисал итеп әйтәм. Минем бабаларым, ата-бабаларым бер кайчан әйтмәгән. Себерчә сөйләшегез өйдә дип. Минем картатам гел әйткән. Өйдә татарча кәпләшең. Урамга чыксагыз урысча кәпләшең. Без татар. Халкымның, үземнең Себердәге татар халкыма бик нык ышанам. Дөрес итеп, инде татар булгач татар дип язылырлар. Но бит шундыйлар бар, мин сезгә әйтергә тиешмен. Элекке переписләрендә үттек. 10 ел сайын булып тора. Менә бездән читтәге татарлар, әйтик шул ук периферия, Омский өлкәсе белән даже авылларны беләм, әйтмәйм. Менә мин баламны, кызымны урыс дип яздырдым. Мактанып сөйләүләрен беләм. Менә андай очраклар булмасын иде. Курккандай бер куркыныч. Менә шуннан мин куркам, әйе, шуннан куркам. Кызыксыну зур Себер татарлары белән. Туркменистан мине 3нче рәт чакыра. Хәзер зум булгач аларга рәхәт булып китте. Конференция международныйларга чакырып тора. Узбекистан, Турция. Без хәзер кабинетта утырып кына зур конференцияларда катнашабыз. Кырым татарларына мин ел сайын дәүләт имтиханнарын кабул итәргә барам. Мин аны рекламировать итеп әйтергә дә куркам. Ни өчен дисәң, сәясәт белән бергә үрелеп бара. Именно Татарстанга без ышанабыз. Хәзер Таиф белән Сибур кушылып койды. Хәзер Тобольскийга татарлар яңадан килә башлады бит. Безнең саныбыз арта, башка өлкәләрдән арта. Һәм шундый мәсьәлә тора хәзер. Миңа гел я звонить, я язып, я күрешеп сорау бирәләр. Ничек балабызны балалар бакчасына бирергә татар телле балалар бакчасы кирәк? Ничек 12-14 яшьлек балаларыбызны татарча өйрәтергә? Бу культурный татарлар сорый. Европадан күчеп килгән татарлар, интеллигенция сорый татарлар, врачлар, дин әһелләре. Хәниса ханым, детский сад барма татарча. Безнең хәзер бик иң зур проблема балалар бакчасы. Хәзер миңа язалар ВКонтакте, мессенджер, личный почта аша язалар яшьләр, ата-аналар. Хәниса апа, безнең балаларыбыз авылда, өйдә татарча сөйләшеп, садикка керәләр. 1нче класска чыгуга алар уже русча сөйләшәләр. Алар уже русскоязычный булып чыгалар. Юк бит занятиялар татарча. Татар авылда рус телендә занятие бара. Хәзер мин әйтәм, садикка керсәң, булырга тиеш шундый уголоклар, плакат, татарский алфавит. Кибеткә кердем төмәндә, дайте мне татарский алфавит. Английский алфавит алдым сездән, дайте татарский алфавит. Плакат 50 рублей. Юк бит алар. Юк. Татарстанда да күргәнем юк. Менә шундый вак эшләрдән башлана татар теле. Инде. Хәсәҗә датында менә безнең киләсе елга бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллыгы, Алла бирсә, сыйы узачак. Без шуның әзерлек эшләрен башлап җибәрдек. Сезнең менә бөтен дөньяга сибелгән милләттәшләребезгә, татарларга әйтергә теләгән теләкләрегез нинди булар? Әгәр дә сез мине чакырсагыз, мин аны килеп әйтермен. Ни дип әйтәйен? Без татар булып яралган дөнья йөзенә, татар булып яшәйек, бердәм булайык, бер-беребезне кешенең алдында кимсетмәйек. Һәр вакыт татарны күтәреп торырга тиеш. Татарны һәр вакыт яратып торырга тиеш. Бүленеп түгел. Дөрес инде төрле бар безнең татарлар. Но без бердәм булырга тиеш. Менә шуны мин бик тә бөтен күңелем белән теләйм. Бик теләйм. Татар теле саклансын. Минем профессиям буенча 1нче урында тора татар теле. Рәхмәт сезгә. Исән-сау кайтып җитегез. Күп итеп безнең андагы татарларыбызга сәламнар җиткерегез. Уңышлы юллар сезгә, хәерле юллар сезгә. Әйе, рәхмәт. Рәхмәт Гөлназ ханым, сезгә дә шулай ук сәламәтлек, бәхет теләйм, уңышлар, иҗади уңышлар теләйм. Бу матур студияларыгызда күп кешеләр килеп, шулай ук сөйләшеп утырсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт бик зур. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта безнең затлы, хөрмәтле шәхсебез Галимә, филология фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының почетлы академиге, Татарстанның атказанган укытучысы, Татарстанның язучылар берлеге әгъзасы, гомумән милләтпәрвәр шәхес Ханиса Чәүдәт кызы Алишина булды. Әмин Гөлнәр Шәйхи, бүгенге сезнең белән саубуллашам.